Зейнең 7нче мәктәп укытучысы Сергей Петрушенконы укучылары инде сагынырга да өлгергән. Ул октябрь аенда өлешчә мобилизациягә эләгән. Сергей Иванович 10 елдан артык шушы мәктәптә тормыш иминлеге нигезләре дәресен укыта. Ул хәтта махсус хәрби белемгә дә ия. Аның тырышлыгы белән мәктәптә музей булдырылган. Хөрмәт иткән мугаллимнәрен юксынып укучылары биредә еш булалар. Который имеет свою значимость, да, и непосредственно передается с поколения в поколение. Бергә эшләгән хезмәттәшләре дә аны бары тик тырыш, игътибарлы булуын искә алалар. Дәрестән тыш чараларда Сергей Петрушенко актив катнашкан. Ул әзерләгән укучылар фән олимпиадаларында гына түгел, республика күләм конкурсларда һәрвакыт призлы урыннар яулаган. Мәктәптә уздырылган бер генә патриотик чара да аннан башка үтмәгән. Сергей Ивановичның балаларны бик яратуы, алар белән дөрес аралаша белүе. Нәтиҗәсендә ул укытучылар, әтиәниләр, укучылар арасында зур хөрмәт яулады. Коллегабыз буларак без аның белән бик горурланабыз. Чөнки Сергей Иванович бик белемле, эзләнүчән шәхес. Тормыш иминлеге нигезләре дәресе никадәр җитди һәм катлаулы фән булуына карамастан, һәр дәресне көтеп ала идек. Чөнки такта алдында безне яраткан укытучыбыз каршы алды. Аңлаешлы итеп дәресне уздыра белде диләр бер тавыштан өлкән сыйныф укучылары. Ул безгә һәрвакыт булышты. Аның дәресләрен без бик нык көттек һәм без аны яратабыз. Әлеге видеоны Сергей Ивановичның укучылары төшергән. Мобилизациягә эләккән яраткан укытучыларын озатырга үзәк мәйданга килгәннәр. Аның исән-сау әйләнеп кайтып, яңадан туган мәктәпләрендә түземсезлек белән зарыгып көтәләр. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.